Татарстан шаңғы юллары 2023 спорт шарасы быйыл да күп санлы шаңғы сөючі сәйлеләрне үзенә җыйды. 11 февраль көнне Яңа шәһәр урман аланы бәйрәм мәйданчыгына әверелде. Шаңғы шуарга килүчеләрне район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин сәламләде. Поздравляю вас с началом открытия самых массовых спортивных соревнований года «Лыжня России 2023». Лыжный спорт является одним из любимых и популярных видов спорта нашего города и района. Спорт бәйрәме өчен һава торышы уңай торды бу көнне. Яңа шәһәр урман буена да һәркем күтәренке рухта килгән. Ярышларны ачу чарасында бер төркем спорт сөючегә ГТО нормативын алтын медальгә тапшыруны дәлилләгән күкрәк билгеләре тапшырылды. Исправниковой Анастасии, 3-я ступень. Бу юлы шаңғы юллары Россия акциясендә 5000-нан артык зәйле катнашты. Мирный һәм Иске Зәй бистәләрендә яшәүчеләр, авыл җирлекләре һәм барлык гомум белем бирү мәктәпләре коллективлары да сәламәт яшәү рәвешен яклауларын раслады бу көнне. Шаңғы юлы 2023 акциясендә катнашкан һәркемгә дипломнар тапшырылды.